Безнең каналда киләсе елга 15 ел тула. Шул рәвештә без әзерләнә башлыйбыз шул 15 еллыкка. Здравствуйте! В прямом эфире новости Татарстана. В студии Альбина Асламгараева. Сейчас коротко обозначим главные темы выпуска. В республике стартовала ежегодная традиционная акция «Георгиевская ленточка». Сколько символов победы раздадут в этом году? К акции присоединился Александр Елисеев. Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студиядә Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Тимер юл буендагы чүпләр кемнеке? Экологлар рейдка чыкты. Полностью оформление. Экологлар белән Казан Бөреле аэропорт арасы Гүзәл Әлиева да тикшерде. Казан бу көннәрдә Европа күләмендәге дзюдо үзәгенә әверелде. Конечно, мы все очень волновались, потому что, знаете, как это как э, зачать ребенка, э, его долго-долго внутри выращивать, а потом взять вот так вот и родить, и не дожидаясь 40 дней уже презентовать вот, да, это то, вот, что сегодня случилось. Освежить э, относительно самой шапки, освежить заднюю подачу студийную, это тоже э, дает очень хорошее преимущество для работы в кадре ведущим. Э, у нас э, в студии появляется глубина, и упаковка очень динамичная. Мы полностью сохранили костяк э, татарских новостей. Там ведущие остались, ничего там не изменилось. И в русских новостях вы сейчас видите другие лица. Хәбәрләрнең эчтәлегендә, мәгънәсендә үзгәрдеме нәрсәдер? Ягъни барысы да матур гынамы, әллә инде ни социаль проблемалар, дини проблемалар ачылачакмы? Хәбәрләр бит инде ул матурлык кына түгел. Минус та, плюс та. Әлбәттә, сез кайда күргәнбез без социальный проблемаларны күтәрмәгәнне? Без һәрвакытта бөтен социальный проблемаларны күтәрәбез һәм сәясәт проблемалары булачак. Һәм без, безнең бит инде яңалыклар ул бит безнең тормышның көзгесе. Без аны дөрес көзге дип уйлыйбыз. Матур гына түгел, дөрес көзге булырга тиеш. Редакционная политика следующая. Любая проблемная тема имеет право на жизнь. Но должны быть комментарии двух сторон и эксперта. Ну вот мы хотели, допустим, с нового сезона сделать на ТНВ планете Акбарс, но с татарскими комментаторами. Балалары кемдер бар? Кемдер? Аминова китте инде бер. Кем? Мухаммед Рахимов китте, каян беләсең, үзе каян киткәнен беләсең. Чөнки безнең татарлар редакциясе шулай ук калды. Тулаем.